Сәлам дуслар! Нихаят әкренләп көзнең соңгы айын ноябрьгә дә аяк бастык. Ноябрь ул хыяллары тормышка ашмаган кыш кебек. Кар да ява, ләкин шул ук вакытта җылы һәм бик пычрак. Шуның өчен барыгыз да экраннар каршына җыелыгыз. Алдагы сәгатьтә матур клиплар сезне җылытыр, күтәренке кәеф өстәр. Эфирда топ клип тапшыруы һәм мин Ирек Фатихов. Иң элек атна дәвамында сезнең тавышлар җитмәү сәбәпле хит-парадтан төшеп калучы клипны игълан итик. Бу атнада ул кем икән? Әйдәгез, шуны ачыклыйбыз. Елгаларга су эчәргә төшәп парлы аккышлар, пар канатларны каермый яшәсәк иде дуслар. Гүзәл бакчада корылган аккышлар ялары, китермәсен бәхетләре, пар булсын дөньялары. Гүзәл бакчада корылган аккышлар ялары, китермәсен бәхетләре, пар булсын дөньялары. Димәсен яман күзләре, көнче күңелләренең, üzülməsin нык җепләре, яшьли гомерләренең. Гүзәл бакчада корылган аккышлар ялары, китермәсен бәхетләре, пар булсын дөньялары. Хәзер яңалыкларга күчәргә вакыт. Һәр атна безнең хит-парадка яңа клип килеп керә. Һәм беренче урын өчен көрәш башлый. Бу атнаның резидентын каршы алыгыз. Илсур һәм Гөлназ Шәрипҗановлар. Кемнәр соң алар? Илсур чыгышы буенча Актаныш ягыннан, ә Гөлназ Азнакайдан. 1 ел элек 1 сентябрьдә гаилә корып җибәргәннәр. Төрле концертлар алып баралар. Әлеге вакытта да Филүс Кахиров белән хезмәттәшлек итәләр. Карыйбыз клипны дуслар, һәм тавышларыбызны бирергә кызганмыйбыз. Аңламыйшамы, әйтелгән ялгыш сүзләр, белдермәсәң дә, сиздермәсәң дә, яшерә алмый синең күзләр. Сагынасыңмы, саргаясыңмы, төннәрен төштә күрәсеңме? Мине беренче гафу үтенеп, кил дип көтәсеңме? Сагынасыңмы, саргаясыңмы, төннәрен төштә күрәсеңме? Мине беренче гафу үтенеп, кил дип көтәсеңме? Үпкәләсәң дә аңласаң иде, горурлыкның да бите бар шиге. Бергә вакытны бик теләсәң дә, кайтарып булмый шул бит кире. Сагынасыңмы, саргаясыңмы, төннәрен төштә күрәсеңме? Мине беренче гафу үтенеп, кил дип көтәсеңме? Сагынасыңмы, саргаясыңмы, төннәрен төштә Абонент временно недоступен. Мине беренче гафу үтенеп, кил дип көтәсеңме? Ачулансам да, гаепләсәм дә, йөрәгемдә йөртәм сине. Бик сагынсаң да, сагынмасаң да, üzülüp яратасың мине. Сагынасыңмы, саргаясыңмы, төннәрен төштә күрәсеңме? Мине беренче гафу үтенеп, кил дип көтәсеңме? Сагынасыңмы, саргаясыңмы,
düşte күрәсеңме, мине беренче гафу үтенеп, кил дип көтәсеңме. Сагынасыңмы, Саргаясыңмы, төннәрем төштә күрәсеңме? мине беренче гафу үтенеп, кил дип көтәсеңме. Сагынасыңмы, сагынасыңмы, саргаясыңмы, төннәрем төштә күрәсеңме, мине беренче гафу үтенеп, кил дип көтәсеңме. Мине беренче гафу үтенеп, кил дип көтәсеңме. Кил дип көтәсеңме. Кил дип көтәсеңме. Раян Садриев 30 октябрьда Мамадышта зур концерт куйган. Анда барлыгы 400 тамашачы килгән. Шулай ук 7 ноябрь көнне туган авылы Апас районы Иске Йомрауи авылында концерт әзерли. Өр-яңа кавказский җыр яздырган. Сүзләре генә татарча. Якын арада тамашачы аны тыңлап бәя бирә алачак. Сальтылар һәм башка күнегүләр әлеге җырда киң кулланылышта ди Раян. Әфәрин. Хәзер бабайга клибы өчен 1320 номерына топ клип 127 санын язып, SMS тавышлар юлларга мөмкин дуслар. Yürüdüm de min beşlerini yaratıp, yuğalak görmezsin deyip, duyular ittim şavlatıp, duyular ittim şavlatıp. Былай болса, Құдай берсе юғалмабыз қаяда, минем үшін өліп тұра рәхмәт яусын бабайға. Былай болса, Құдай берсе юғалмабыз қаяда, минем үшін өліп тұра рәхмәт яусын бабайға. Dünyanın rəxətlə kilib tıra yaşisi, Bigərəklərdə şəbikən bit xatınımının ətisi, xatınımının ətisi. Былай болsa, Құдай берсе юғалмабыз қаяда, минем үшін өліп тұра. Қазим шықпай бәрәке. Ешіп қазырғасын ады. Үйренлек қазырға керек. Құдай берсе юғалмабыз қаяда, минем үшін өліп тұра рәхмәт яусын бабайға. Нишләсәм дә гаепләмим, миңа юл куеп тора, әбинең озын телләрен улгына тоеп тора, улгына тоеп тора. Былай болса, Құдай берсе юғалмабыз қаяда, минем үшін өліп тора рәхмәт яусын бабайға. Былай болса, Құдай берсе юғалмабыз қаяда, минем үшін өліп тора рәхмәт яусын бабайға. Әлләремне әйтмәсәм дә үзе дә белеп тора, әбидән яшереп кенә акчалар биреп куя, акчалар биреп куя.
Benim için ölüp tıra rahmet yavsun babayga Bulay bulsa Huday birse yuvalmabız kayada Benim için ölüp tıra rahmet yavsun babayga Benim için ölüp tıra rahmet yavsun babayga Tahir Asılgerey ak kayınlar bilen söyleşe başlagan. Dürüsürek itip әйтсәк, шул җырына клип төшерергә Уфага кайтырга җыена. Ноябрь бәйрәмнәрендә ул дуслары белән очрашып, алдагы планнарын уртаклашып, шәй эчкәннәр. Хәзер әлеге бәйрәмнең ничек дип аталганын белмәсәм дә, аны бәләкәйдән үк яратам ди Tahir. Tahir, бәйрәмнең исеме Халыклар бердәмлеге көне. Андый-мондый кирәк булса дип кенә әйтәм. Хәзер күбәләк клипы өчен тавыш бирәбез. 13:20 номерына топ клип 126 санын язабыз да, Tahir Asılgerey өчен тавышлар юллыйбыз дуслар. Şajaydı kubalak Kubalak, kubalak, kubalak Suyuguları kirek Bol şekindedir bulak Kubalak, kubalak, kubalak Kubalakları ömeri Kabirler, ısat yaşaganları iksire Gülgen gülge siyinler, unut yaşayıp Kubalak, kubalak, kubalak Kubalaklar ömeri, kabirler Isat yaşaganları iksire Gülgen gülge siyinler, unut yaşayıp Kubalak, kubalak, kubalak Alırsın yanımda Nazlanıp kuşağımda Kubalak, kubalak, kubalak Senin şeylerin öter Nazlı ömrüm biter Kubalak, kubalak, kubalak Kubalaklar ömrü kıska birler Isat yaşaganları iksire Gülgen gülge siyinler unut yaşayıp Kubalak, kubalak, kubalak Kubalaklar ömrü kıska birler Isat yaşaganları iksire Gülgen gülge siyinler unut yaşayıp Kubalak, kubalak, kubalak Железлары тугарак Şajaydı kubalak Kubalak, kubalak, kubalak Suyuguları kirek Bol şekindedir bulak Kubalak, kubalak, kubalak Kubalaklar ömrü kıska birler Isat yaşaganları iksire Gülgen gülge siyinler unut yaşayıp Kubalak, kubalak, kubalak
yaşaganlari iksirar. Gülden gülge suyunib unut yashaydi. Kubalak, kubalak, kubalak. Gülden gülge suyunib unut yashaydi. Kubalak, kubalak, kubalak. Kubalak, kubalak, kubalak. Илшат Сафин әле күптән түгел Татар радиосында Уян Татар тапшыруында булып кайткан. Туры эфир булганлыкка бераз борчылдым. Өстәвенә әле радиода беренче тапкыр чыгыш ясавым иде ди Илшат. Яраткан тамашачысы Илшатны якын арада 7 ноябрь көнне Аксубай районы Иске Ибрай авылында Иркәнең концертында күрә алачак. Аңарчы Агидел буйлары клибы өчен тавыш бирик дуслар. 1320 номеры, топ клип 121 саны. Җитсәем яшелгә, күмелә синең ярлар. Бер ям өстәп шул ярларга, ошалар карлыгачлар. Агиделнең буйлары, шаулап ага сулары, шул якларга синең янга алып бара уйларым. Агиделнең буйлары, шаулап ага сулары, шул якларга синең янга алып бара уйларым. Шымырты миләш болынында, күмеләшәү чәчәккә, мине ышанам очрашулар булыр дип киләчәктә. Агиделнең буйлары, шаулап ага сулары, шул якларга синең янга алып бара уйларым. Агиделнең буйлары, шаулап ага сулары, шул якларга синең янга алып бара уйларым. Хаман ашкына күңелләренең ашкынуы, бу бит тикмәгә түгел. Агиделнең буйлары, шаулап ага сулары, шул якларга синең янга алып бара уйларым. Агиделнең буйлары, шаулап ага сулары, шул якларга синең янга алып бара уйларым. Шул якларга синең янга алып бара уйларым, алып бара уйларым. DJ Радикны соңгы вакытта Айрат Сафин белән генә күреп, инде ияләнә башладык. Шуның өчен Радик үзенең генә аерым җырлавын яңартып җибәрмәкче була. Егетләрнең Мәскәүнең Заман ресторанында урнашкан үзләренең базалары бар.
Егетләр анда ай сайын Яратам дискотека һәм Яратам караоке кичәләре үткәрә. Шулай итеп Мәскәүдәге татар җәмгыятенең гел күңелен ачтырып торалар. Менә шундый милләт җанлы егетләр. Ә хәзер син мине эзләмә клибы өчен 1320 номерына топ клип 123 санын язып, тавыш бирәбез дуслар. Бәхетле бул иркәм, бәхетле, һәм мине эзләмә. Шалтыратма ялгыз төннәрен, шалтыратма миңа. Ышан инде миңа, ышан миңа, барысы да булыр. Өмет белән тулса йөрәгең, тулса йөрәгең. Син мине эзләмә урамда, күзләмә безнең хисләр калды, калды күмергә. Тугры булырмын дип йөргән идем, җаным хуш икән. Сау бул инде, сау бул гомергә. Бәхетле бул иркәм, бәхетле, янарыма килмә. Бүтән кадерлем, бүтән инде, артларымнан йөрмә. Эзләмә син мине, эзләмә, һәм көтмә очрашуны. Юллар мәңге ябык үткәнгә, тик аңламыйсың шуны. Син мине эзләмә урамда, күзләмә безнең хисләр калды, калды күмергә. Тугры булырмын дип йөргән идем, җаным хуш икән. Сау бул инде, сау бул гомергә. Үткәннәргә юллар булмаган икәнен, кирәк миңа күптән аңларга. Һәрбер иртә саен юк сиңа түгел, сәлам бирәм алсу тамнарга. Син мине эзләмә урамда, күзләмә безнең хисләр калды, калды күмергә. Тугры булырмын дип йөргән идем, җаным хуш икән. Сау бул инде, сау бул гомергә. Хуш икән, сау бул инде, сау бул гомергә. Хит парадыбызның нәкъ уртасына килеп җиттек дуслар. Алда безне тагын 5 клип көтә. Шират Фәридә Алсу дуэтына да җитте. Тиздән әтегәлрәге 15 ноябрь көнне Алсуның туган көне. Шуның өчен Фәридә һәм калган дуслары баш әйләндерерлек сюрприз әзерли. Шуның өчен Алсу җайлабрак анда
Siz de tuğan günge kadar Alsu'nun keyfini kütere alasız dostlar. Bunun için bari tek 13-20 numarına top klip %20 sonun yazıp, eligi duyet için kubitip tavuşlar yollarga gına kerek. Азат Фазлыев Қазақстанда концерт қойып қайтқаннан соң Қазақстандағы достары оңа да қонаққа келгендер. Азат оларға Қазанның барлық матур жерлерін көрсеткен. Ноябрь бәйрәмнәренә килгәндә график бик тыгыз. Азат һәм Алсу мартта булачак сольный концертларына әзерләнәләр. Менә шундый хәлләр, дуслар. Гашыйк булам көн сайын клибы өчен 13-20 номерына топ клип %24 санын язып, хәзер тавыш бирергә мөмкин. İrken azılı kuyanında Söyüyüm qağı sütəm
җитәкләп үтәр идем. Кояшылысы кирәктер түтәлдәге гөлгә дә. Salkınlarda жылытушым көч бирүче шелләдә. Алын ал итәр идем. Гөлгел итәр идем. Тормыш юлынан үзеңне җитәкләп үтәр идем. Алын ал итәр идем. Гөлгел итәр идем. Тормыш юлынан үзеңне җитәкләп үтәр идем. Бәхет сулышын үресен ашыкмый табып җайын. Сине тәүге кат күргәндәй гашык булам көн сайын. Алын ал итәр идем. Гөлгел итәр идем. Тормыш юлынан үзеңне җитәкләп үтәр идем. Алын ал итәр идем. Гөлгел итәр идем. Тормыш юлынан үзеңне җитәкләп үтәр идем. Алын ал итәр идем. Гөлгел итәр идем. Тормыш юлынан үзеңне җитәкләп үтәр идем. Алын ал итәр идем. Гөлгел итәр идем. Тормыш юлынан үзеңне җитәкләп үтәр идем. Тормыш юлынан үзеңне җитәкләп үтәр идем. Җитәкләп үтәр идем. Менә хит парадының иң көчле өчлеген игълан итәргә дә вакыт җитте. Кайсы клип аны ачып җибәрә? Әйдәгез шуны карыйбыз, дуслар. 3нче урын. Артист кеше гел хәрәкәттә, бер дә урынында гына утырмый. Менә Сөмбел Билалова да соңгы атнада туйга җырлар өчен Мәскәүгә барып кайткан. Шулай ук 15 ноябрь көнне Мәскәүнең Кремль сараенда Хәния Фәрхинең юбилей концертларында катнашачак. Сөмбел, нигәдер син Мәскәүдә күп эшлисең. Казан тамашачысының да бераз күңелен күрче. Ә алар синең өчен 1320 номерына топ клип 129 санын язып тавыш бирерләр. Кадерле сайрый булбул нигә үзедерә икән? Уйлар сагышка әйләнеп үзен сиздерә икән. Сайра, сайра булбул кышкай, сайрашы үзеп, бик күрәсе килгән чагым булырмы икән түзеп. Сайра, сайра булбул кышкай, сайрашы үзеп, бик күрәсе килгән чагым булырмы икән түзеп. Кайткан булбул кыш үзенең талларына,
minim kebek bigreklerim olsun Uzeklerimini üzesin yarattuğun şınımısın Sayra sayra bulbul kuşkay sayra üzüp üzüp Bik küresi kilyen şağın bularımı iken tüzüp Sayra sayra bulbul kuşkay sayra üzüp üzüp Bik küresi kilyen şağın bularımı iken tüzüp Sayra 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 bulbul kuşkay sayra üzüp üzüp Bik küresi kilyen şağın bularımı iken tüzüp Sayra sayra bulbul kuşkay sayra üzüp üzüp Bik küresi kilyen şağın bularımı iken tüzüp Sayra sayra bulbul kuşkay sayra üzüp üzüp Bik küresi kilyen şağın bularımı iken tüzüp Sayra sayra bulbul kuşkay sayra üzüp üzüp Bik küresi kilyen şağın bularımı iken tüzüp Bik küresi kilyen şağın bularımı iken tüzüp Bularımı iken tüzüp Bu atnada ikinci urunda kim iken? Aydagiz şunu bilik dostlar. Elvin Grey tevlik boyu studiyada yata. Beyramlarning ne ikenin bilmey. Qarashlar orasında jırına yana klip әзерли, tizden bizning kanalda көрерсез dostlar. Şulayaq boshqa formatda bo'lgan bir qiziqli bir jir yozdırgan. Bunday formatdagi jirni Tatar estradasining ali ko'rgani yo'qdi Elvin Grey. Ham tag'in bir yangilik. Tatariston bo'ylab Elvin Greyning logotipi tushgan gazelka ko'rsangiz, yonida original etib fotografiyaga tushigiz. Ham konsertga sizni boshqa kiritashaklar dostlar. Hozir qaraymiz klipni, ham Elvin Grey uchun tovush beramiz. Aşmadı gammelge ant itip birişken vağdalar yılama yarsıma sin üzün hayıplı varsın Yılama
yirkem karşıma. Atna davamında ko'pchilik tomoshachi naq mina onun için tovush berdi. Ham natijada ul birinchi o'rinda. Kim ekan ul? Aydagi shuni bilik. Do'stlar, hozir yangilik aytam. Shok qatasiz. 30 oktyabrdan Moskvaning Vostok FM radiosi boshqa dunyo ko'lam jurchilar bilan bir ratdan Asqatning muhabbat bomba jirini aylantira boshladi. Ko'z oldina keltirasizmi do'stlar? Ali Mongarchi Tatar jurchisining bu radioga ilakkani bo'lmagan. Asqat ular bilan eksklyuziv kontrakt tuzgan. Big tika, mening so'zim yo'q. Chiki, wow. Muhabbet benim koynu dolu, üzünü görmesem Canıma hiç de urun topmayım, üzünü görmesem Güneşem eller neler oylayım, üzünü görmesem Dünyada sensiz yaşay olmayım, üzünü görmesem Seni siyem, sizesin irkem Gözlerin sili, aşıksın iken Utlarda yanma Uylanıp durma Kırsın kışakka Mehabbet bomba Çiki wawa Wawa çiki Çiki wawa Wawa çiki wawa Wawa çiki wawa Wawa çiki Mehabbet benim yanda yarsı yüzünü görgende Gözlerin nurlar şaşı balkı yüzünü görgende Şotlıklar basa yüreğim görün yüzünü görgende Baxitli itip duyamın bugün yüzünü görgende Seni siyem, sizesin irkem Gözlerin sili, aşıksın iken Utlarda yanma Uylanıp durma Kırsın kışakka Mehabbet bomba Seni siyem Sizesin irkem Gözlerin sili Aşıksın iken Utlarda yanma Uylanıp durma Kırsın kışakka Mehabbet bomba Çiki wawa Wawa çiki wawa Wawa çiki wawa Wawa çiki wawa Wawa çiki Şunun bilan bizning topshirig'imiz oxirina yaqinlashdi do'stlar. Atna davomida yaratgan jurchilaringiz uchun tovush beriga unutmag'iz. 13:20 nomerina top klip so'zi bilan boshlab yaratgan klibingizning kodini yozib, SMS xabar jibaragiz, yoki tmtvonline.ru saytiga kirib, yaratgan jurchingiz uchun tovush berigiz. Shunday siz bizning yangiliklarni VKontakte saytidagi rasmiy turkumimizda ham Instagram akkauntida kuzatib bora olasiz. Biz sizning bilan naq bir atnadan uchrashurmiz. Sog' bo'ling do'stlar.
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.